Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шексез шатбыз. Язы иртә килде, май-июнь айлары явым-төшемгә саран булды. Әле кыраулары да үсемлекләргә, җимеш агачларының чәчәкләренә шактый зыян салды. Нәтиҗәсен үзегез күрәсез. Алма чия күп түгел, кура җиләге белән генә әллә ни витамин туплап булмас ди авыл халкы һәм бакчачылар. Умартачылар да быелгы уңыштан разый түгел. Кортлар да көчле ди югыйсә. Ни өчен бал аз дип аптырый күп умартачы. Чәчәкләр тиешенчә нектар булмаса, каян җыйсын кортлар балны? Ярар инде, узган ел барысы да ишелеп уңды. Сатып булмый, бәя юк дип зарландык. Быел шөкер итик инде җәмәгать. Бүгенге чыгарылышта Россиянең гранд чемпионы исемен алган сыеры кайда асрала? Әҗәл комплексыннан безнең репортаж. Тәүлек сайын 130 тонна сөт. Үзе инвестор булган Вахит хуҗалыгы хакында хәбәрчеләребез күзәтүе. Шәхси хуҗалыкта дуңгызлар үлә. Баулы районында ветеринарларның штаб команда өйрәнүләре узды. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Республиканың 30-лап районы уракка кереште дип хәбәр итә Аграр министрлыкның матбугат үзәге. Бу 1-2 көндә урыны белән булса да яңгырлар явып киткәли үзе. Билгеле инде, алар комбайннарны эштән туктата. Әмма явым-төшемнәргә сусаганлыктан бу күренешкә аптырамыйбыз, куанабыз гына. Яңгырларның артыгы булмый аның. Бүгенгә кыр караплары барлыгы 30 000 гектар мәйданнан 90 000 тоннадан артык бөртек суктырып алырга өлгергән. 1 гектардан уртача 29 центнер уңыш чыга. Әмма уңыш күрсәткечләре алга таба түбән төшәр мөгаен. Әлегә көзге культуралар суктырыла. Белгәнегезчә, алар коры елларны да бик алдатмый. Районнарга килгәндә уңыш күләменең төрлелеге сизелә. Гектарыннан 12 центнерда, хәтта 54-нде суктыручылар да бар. Тәтеш, Нурлат, Яңа Чишмә, Шүпрәле районнарында яңгырлар мулырак булган күрәсең. Хәзер уңышның күпме чыгуы түгел, булганын югалтуларсыз җыеп алу бурычы куела. Узган тапшыруда сезгә Татарстанда үткәрелгән Россиянең 40 көне хакында сөйләгән идек. Белгәнегезчә, сыерлар конкурсында беренче урынны яулаучы Сөтлебикә Яшелүзән районының Идел арты нәсел эше хуҗалыгыннан иде. Дочка кушаматлы бу сыер әҗәл сөтчелек комплексында асрала икән. Бәйгедә дочка белән Хинтлер буларак катнашкан Гөлчәчәк Сәләхиева әле бүген дә дулкынлануын баса алмый. Бу хакта сөйләшкәндә күзләре яшьләнә. Иң мул сөт бирүче сыерны конкурска ничек әзерләгәннәр? Хуҗалыктагы башка маллар нинди шартларда асрала? Гүзәл Хөсәйнова Яшелүзән районының әҗәл сөтчелек комплексына барып, шушы сорауларга җавап эзләп кайтты. Рәмзия Галимова әҗәл сөтчелек комплексы ачылган көненнән шушында хезмәт куя. Кияүгә чыгып авылга кайткач беренче мәртәбә сыер күрдем ди. Шул көннән соң 30 ел узып та киткән. Соха куркайдым сыерда жақында килергә. Хәзер миләр кызлар көләләр сине, огысны да җыгып савасын диләр. Хәзер 25 сыер савып сөтен бидоннар белән ташыйсы юк инде дип дәвам итте Рәмзия ханым. Бүген 4 савымчы бер сменада 2000-гә якын сыер сава икән. Әле шәхси хуҗалыкларында да 3 баш сыер кош-корт асрыйлар. Терлек азыгы белән ярдәм итеп торганда бик куанып асрыйбыз инде ди Рәмзия. 40 көнендәге сыерлар конкурсында да хезмәттәшләре белән бер гаиләгә әверелгән алар. Үзе безнең комплексна беренче урынга чыгарга сөенәсен инде. O bitinde bizden özümüzün семья şekilli, гаилә şekilli, degen şekilli. Şimdi kızlar, bizim kızlar bitinden de özü birge yaşayan kızlar. Менә ул 2023 елда Россиянең иң күп сөтле һәм матур сыеры. Идел арты нәсел эше хуҗалыгының горурлыгы ул. Гөлчәчәк Сәләхиева Хендлер, ягъни сыерны күргәзмәдә йөртүче кеше. Гөлчәчәк шушы комплекста бузаулар тәрбияли. Ә менә конкурс алдыннан яңа һөнәр үзләштерергә туры килгән аңа. Төрле вакытлары булды да, таңламый сыер битендәләр. Хайван битендә үзенчә бүген бер төрле, иртәгәсе көн икенче төрлендәләр. Сүрәптә киттеләр. Беренче әйтим, орткы жактан сөйп өйрәттегендә якын кия башладык җанна, якын китермиләр әле бердә. Потом җиленнән анары муенга, муенна вот шуна тотта башладык. Аюны да биергә өйрәтәләр, дөрес. Әмма сыерны күргәзмәдә йөрерлек итеп өйрәтү берничә айга сузыла. Сөтлебикәне җитәкләгән кеше нәрсә эшләсә, сыер да шуны кабатларга тиеш була. Анысына өйрәткәннәр. Ә иң мөһиме сыер чит кешеләр янында стресс кичермәскә, сөтен киметмәскә тиеш. Шөкер, иртәнге савымда да, кичкесендә дә сөтне киметмәде ди Гөлчәчәк. Икенче сыерны хуҗалыкның мал табибы Зөһрә Галимҗанова өйрәткән. Конкурста бу парның чыгышына күпләр тел шартлаткан.
Җиленнән араларын юырга кирәк. Аягыңны күтәрдимдә, аягын күтәреп куядым берсе бер ягын, җилен арасын юып алам, ана икенчесен күтәрдегәч, икенчесен күтәргәч юып алам битендә. Менә бик кызык не булды анда шундый бөтенесе шакатканнар ие. Ничектер генә ирәттегез моны дип. Без монда конкурска дип әйткәчтен, конечно, аптырап калдык. Нинди конкурс бездән булмасын. Булдырганнар, уртак тырышлыкның нәтиҗәсе дә бар. Бер сыер конкурста гранд чемпион исеменә лаек булса, икенчесе физик мөмкинлекләре өчен призга лаек булган. Шуңа бүген һәр кайсының йөзендә шатлык, куаныч. 80 сыр орасынан, нихәтле сыр орасынан именно сойлап алгачтан җылаттылар да. Шатлы, молодец, конечно. Бик дәрәҗәгә күтәрелдек. Красный Востокта кызыкчылар шәрекътә эшли башлаганнан бирле ул ише биклеккә күтәрелгән юк ия. Хендлерлар конкурска 3 ай дәверендә әзерләнгән. Ә менә катнашасы малны 1900 баш терлек арасыннан узган ел ук сайлый башлаганнар. Белгечләр аны берничә этапта барды ди. Когда мы готовили животных, Конкурска әзерләнгәндә без бонитировка үткәрдек. Сыерларның физик күрсәткечләрен бәяләп, иң яхшыларын сайлап алдык. Аннары генетик потенциал буенча бәяләдек. Бер атна эчендә без аларның савымнарын ашауны яхшырту шартларында күзәттек. Бүген Әҗәл сөтчелек комплексында 1900 сыер асрала. Тәүлегенә 39-40 тонна сөт савалар. Сентябрь айында терлек азыгы әзерләү үзәге төзелә башларга тиеш. Ул эшли башлау белән савым тагын да артыр дигән өметтә җитәкчелек. В 2020 году мы приняли для себя ключевое решение, что 2020 елда без тулысынча таналар гына китерә торган орлыкка гормональ орлыкландыруга күчәргә карар кылдык. Таналар китерә торган орлык куллану безгә сыерларның санын арттырырга ярдәм итә. Без 2018 елдан бирле чит илдән терлек сатып алмыйбыз. Үз таналарыбыз белән эшләүне яхшырак дип таптык. 2023 елның 6 айында барлыгы 1625 бузау алганнар монда. Бу узган елның шушы чоры белән чагыштырганда 600 башка күбрәк. Әмма бу елның җәе терлекчеләр өчен дә сынау елы булды. Гадәти елларны менә бу 12 базны тутырып куя идек. Бу ел ничегрәк булыр ди Әҗәл комплексының идарәчесе. Бүгенге көнгә безнең комплекста 10200 тонна сенаж салынды. Хәзерге вакытта безнең план 15 мең. Соларга ала бирсә. Өметләр бар инде, сенажына түгел, әле пешәнгә дә әзерлесе бар. Планда пешән дә кирәк бит, хайваннарга кышны чыгыр өчен. Ала бирсә, яңгырга өмет итеп торабыз инде. Яңгырлар булса, барысы сабыр дибез, кармагы җитәрди кебек. Возможностьлар булганда кукурузна зерно да салабыз. Үзебезнең зерно, аны плющив әйтәбез и кышуы ашатабыз. Быел борчакны да урып сенажга салырга туры килгән. Гомумән терлек азыгын кимендә ел ярымлык запас белән әзерләүең хәерле. Һава торышына ышаныч юк ди инвестор. нужно всегда стараться закладывать двухлетний запас. Һәр вакыт 2 елга җитәрлек итеп әзерләргә тырышырга кирәк. Быелгы кебек корылык 2024 һәм 2025 елларда булмаячагына беркем дә гарантия бирә алмый. Алай була калса, хәзер үк кайгыртмасаң, баш санын күпләп киметергә туры киләчәк. Баш саны дигәннән зур агрофирмаларда әллә ни кимемәс инде сыер саны. Аларга бераз булса да субсидиясе бирелә дигәндәй. Сөтләре күләмле. Ә менә авыл кешесе сөтнең литрын 15 сумнан сатырга мәҗбүр бу якларда. Шул терлек азыгын агрофирма бирмәсә, сыер асрауның бер мәгънәсе калмый. Ничек булса да предприятие нәтиҗәле эшләргә тырыша. Моның өчен техникасы да, эшләргә кешесе дә бар. Яшь белгечләр дә, мал караучылар да, механизаторлар да, якын тирә авылларда яшәүчеләр. Әлбәттә, сөтчелектә шактый алга киткән хуҗалыклар бар республикада. Шул ук Кукмара районының вахит хуҗалыгыннан берәр сыерны әзерләгән булсалар да, призлы урын алмый кайтмас иде мөгаен. Гомумән, бу хуҗалыкка кергән авыллар яныннан узып китүе дә күңелгә бер рәхәтлек бирә. Һәр авыл янәшәсендәге фермалары төзек, барысы да мал белән тулы. Бу төбәктә чын тормыш кайнаганын дәлилләүче фактор инде. Әле авыл көтүләрендәге сыерлары да ишле. Соңгы 6 елда 3 мегаферма төзелгән вакытта. Бүген тәүлек сайын 130 тонна сөт саталар. Чагыштырып карыйк. Кама тамагы 9 тонна, Кайбаш 19, Спас 20, Лоеш 23 тонна сөт сава. Ярар, булары инде исемлектә иң ахыргы торган районнар. Урталыкта булганнары да куып җитә алмый әле вакытны. Хәзер инде үзләре шифлыкка алган хуҗалыкларны да алдынгы урыннарга чыгардылар. Тырыш бүлекчәсендә эшләүчеләр мондый көннәрне күрербез дип уйламадык та диләр.
Жетештіру көлемі мол болуы керек шол. Иқтисатның нықлығы. Шул шақтағына ішкартушылар білен де бүйіріңе таянып сөйлешірге мүмкінсің. Бұл хақта толығырақ келесі видео материалда. Тәртип қапқа төбеннен башлана. Узган ғасырның 90-шы елларында 2800 гектар жер эшкәртеп, тәулек сайын 4 тонна сөт сауган вахит хуҗалыгы менә шушындый халәткә килеп җиткән бүген. Заманында игенчелекне дә югары дәрәҗәгә күтәрделәр. Бәрәңгесен дә күпләп үстерде алар. Хәзер инде мал саны бик нык арткач, иген уңышы сатарлык калмый да, терлекчелеккә китеп бара ди җитәкчеләре. Сөтчелеккә кирип китү тарихы кредитка алынган Ягуар комбайныннан башлана. Әлеге комбайн әзерләгән азык сыйфатлы, сөт күләме арта, акча керә, җитәкчеләрнең күңеле үсә дигәндәй, әмма авыл хуҗалыгы бер вакытта да тотырлыклы булмады һәм булмас та инде. Инде авырлыклар булгалады инде, элек тә булды инде, хәзер дә бар дигәндәй, без инде аңа хәзер әкренләп күнегеп барабыз инде. Менә ул 10нчы елгы корылыкларны искә төшерсәк инде, ул 91нчы елларда менә эшли башлаган чорлар тоды бик җиңел булмады инде. Нәрсә булса да, ел сайын ул нәрсәдә булса авырлыклар килеп чыгып тора инде. Бар авырлыкка инде яраклашырга кирәк. Без быел да менә үзебезгә бурыч куйдык инде. Бары менә сөткә бәяләр шактый кимеде инде. Андары менә корылык быел шактый зыяннар китерә инде. Шулай булса да инде без инде менә ничек тә продукцияны киметергә түгел, наоборот менә сөт җитештерүне әз булса да арттырырга дип үзебезгә шундый бурыч куйдык инде. Узган ел белән чагыштырганда быел сөтне 2 тоннага, итне 60 тоннага арттыра алганнар. Бәяләрнең түбән тәгәрәвенә бераз продукцияны арттырып кына каршы тора алсаң инде. Хәзер вакыт хуҗалыгының үзен инвестор диләр. Ике хуҗалыкны алып үз дәрәҗәсенә җиткергән хуҗалык ул. Соңгысы 2016 елда кушылган. Элекеге Ваминның тырыш бүлекчәсе. 6 ел дәвамында андагы фермаларга да тәртип салынган. Сыерга куелган һәйкәл, мотор биналар, чәчәкләр каршыла эшкә килүчеләрне. Үзләрендәге кебек 1400 баш савым сыерына комплекста төзеп куйганнар. Без килгәндә савым тәмамланган. Сыер савучылар карусель җайланмасын юарга керешкән иде. Гөлирам Мөхәммәтҗанова күптәннән эшли инде. Мондый көннәрне күрербез дип уйламадык та ди. Бу вакытларда бик авыр инде шартлары, савымнар да хәзер инде җир белән күк арасы инде, җир белән күк арасы. Хәзерге эш аякта булса да шартлары җиңел дип әйтермен. Анда бит инде монда аппаратлар күтәреп йөрүсе юк, без бит инде тыңда аппаратлар күтәрә торган юк. Анда эш авырак инде. Эшнең җиңеле юк инде, анда төрле вакытлар була. Хәзерге вакытта олай авыр димәсен. Мондый саву залын белгечләр дә, савымчылар да ошаткан. Савулар алдыннан да, савылганнан соң да сыерларны контрольләү робот җилкәсендә. Безнең 3 заяркабыз бар. Бер сауганда 40 сыер керә инде каруселгә. Бөтенесе үзе эшли. Безнең күбешне робот эшли инде. Дойка, после дойкаларны роботлар эшли. Бөтен нәрсәләр дә тәртип җитешәбез. Январда менә инде безнең зарплатлар тагын бер почти артты. 2 тапкыр айга акча алабыз. Авансы, зарплатлар әйбәт, Аллаһка шөкер, хуҗаларыбызга мең шөкер. Сөт бәяләренең түбән төшүе үзен нык сиздерә диләр. Вахит кебек тәүлек сайын 130 тонна сөт савучыларга бигрәк тә. Шуңа да сөтнең сыйфатына аеруча игътибар бирәләр. Үзләрендә лабораториядә булдырганнар. Хәзер сөт заводлары белән аяк терәп сөйләшерлекләре бараларның. Күп вакыт нәтиҗәләр чагыша диләр. Чагыша инде, үзебезгә тикшергә чагыша. Бөтен теге сөтләрне алып калабыз үзебезгә. Холодильникларда тора, анда инде чагышмау булса инде килеп тикшереп аңлашабыз инде. Сөт сатуда тагын бер алым бар булганын бер эшкәртүчегә генә тапшырмыйлар. 4 завод белән эшли. Моның серен аңлыйсыздыр. Мал заводлар белән андай нишкәлекләре күп инде. Хәзер теге үзләре дә яла башладылар бу, бүтән бәя төшерергә. Хәзер менә шул сортка нигә бәйләнә башладылар инде. Кайбер вакыт менә чиста сөтне дәгән пычрак дип кайтаралар. Кай вакыт теге соматикага артык дип, шуңа күрә инде без хәзер менә вакыт ягында да тырыш ягында да үзебезнең лабораторияны булдырдык. Ансана да еләнә башладык. Инде бүген яхшы сөт кирәк инде. Инде безнең хуҗалыкларда моңарчада начар сөт булмады дип әйтәсе килә. Чөнки инде безнең додойкалар, посидойкалар, бүтән төрле җуулар бүтән үсә эшләнә, дезинфекциясы башкасы. Шуңа күрә инде яраталар, күп мал заводлар менә сөтне яраталар. Тагы сездән өстәмә алып булмыймы дип шундый сөйләшүләр дә бар. Соңгы вакытларда менә действительно дәрәк сөткә дә ихтияҗ арта башлады инде, сораучылар да арта башлады. Мин уйлыйм инде булай булса, әзрәк мод бәяләре дә үзгәреп китәр дип. Бүген терлек азыгына кушыла торган компонентларга да бәя арта башлаган. Азыкны шулар ярдәмендә балансламасаң, сөтнең сыйфаты да күләме дә кими. Менә бу тырыш комплексында хәзер сыерлар да нәселле. Аларга тәрбиядә, ашатуда фән кушканча булырга тиеш. Ашауларны җойга салу белән рационнарны Lera Farmlar компаниясе белән эшлибез. Менә бу тырышат линиясендә рационнар белән сыерга ничек кирәк, каннарын тикшертеп, анда күп канунна карап, ашау нинди ашаулар кирәк, менә бөтенесен кушып,
карма цехка менә кергәч күресез, анда ошаулар шулай ясала, һәрбер группага бүленгән менә сыерлар, сөт бирүчәнлегенә карап, үзенең сөт бирүчәнлегенә карап, ошаулда көйләп китәбез инде. Әнә шул хезмәт күрсәтүче компанияләр белән хезмәттәшлек итә башлагач, биредә савым 27 литрдан 30 литрга җиткән. Чөнки алар терлек азыгын үзләре килеп тикшерә, үзләре рацион төзи. Терлекләрнең сәламәтлеген саклау юнәлешендә дә үз ысуллары бар. Бүген терлекчелектә югары нәтиҗәләргә ирешкән Вахит хуҗалыгы андый компанияләрдән башка да эшли алыр иде. Юк, алар һаман да яңалык кертүне, өйрәнүне дәвам итә. Тырыш ягында Резида Мансуровна Лерфарм дигән инде. Алар менә тоже инде алар белән без инде бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Аның менә тырыш ягында алар килгәндә безнең тоже 27,5 литр бер сыерга сөт инде. Менә алар һәр бездә бер 3 ай тирәсе эшлиләр инде. Менә бүген әйттек инде 30 литр дип. Алар инде үзләре килеп, менә аларның врачлары, зоотехниклары, безнең зоотехниклар врачлар белән бергәләп эшләп, үзләренең кармасының качествосын тикшереп, безнең ашауларны карап, бөтенесе маститын, башкасын тикшереп, менә шулай итеп бергә эшлиләр. Инде менә Аллага шөкер дип әйтәбез, нәтиҗәсе дә бар. Шуңа күрә инде алардан башка да булмый. Аларның да менә бик көчле специалистлары ниләр бар. Шулай бергә теге күмәкләшеп эшләгәндә безнең специалистларга да җиңелрәк була инде. Хәзер ныклап сыерның сәламәтлеге, аның гомерен узынайту хакында уйланалар. Әлегә бер сыер уртача 4 бозаулый диделәр. Сыерны авырттырмас өчен менә шул юлнарак сойларга тырышабыз. Ул сыерны лиши итеп кенә бетереп булмый, аны менә шул ожауны да әйттек, дөрес итеп бирү дип, аны авырттырмаска кирәк беренче. Фән белән инде бергә тырышабыз инде. Терлек азыгы кушылмаларының дөрес итеп бүленеше өчен Илгиз Шаймарданов җаваплы. Илгиз 5 ел шушы хезмәттә инде. Күрше Сәрдек баштан килеп эшли. Башта шул Кутмарадайым. Анда шул авыл ягына кайттым инде, шул бар авыл малае авыл ягына табидылар. Хуҗалыкта һәркем үз урынында, үз хезмәте өчен җаваплы. Гөлфия Шәрәфетдинова да бозаулар бик күп туады. Яңа туган бозауларны тәрбияләү алар җилкәсендә. Бозау беренче айда ныгып калса, аннан соң үсә инде ул. Бозаулар күп инде. 3 абзарга йөреп эшлибез инде. Авыр дип инде җиңел түгел инде, но тырышабыз инде. Барыбер эшсез булмый, эш кирәк. Җитәкчебез бик әйбәт безнең. Вакытында зарплата алабыз, акча алгач күңелле бит инде, эшләргә дә рәхәт була. Таксилар җиңеләйтә, башта берничә генә, инде һәрбер монда 3 группа. Инде без бозауда һәрберебезгә берәр такси бар инде, хәзер җайлы эшләр җайланды, көйләнде. Сөт таксилары бозау караучы эшен бермә-бер җиңеләйтә. Анда салынган сөт 40-42 градустан түбән төшми. Өстәвенә хуҗалыкның мал табиблары белән бергәләп эшләгәч, нәтиҗәдә күз алдында. Әйе, без алар белән көндәлек шушында инделәр, киләләр, китәләр. Без аларны иртүк инде чакырабыз, шундый бозау бар, килегез, карагыз дип, без алар белән элемтәдә торабыз инде. Врачлар гел монда яныбызда. Үскән тона бозауларны Паршур фермасына узаталар. Вахит хуҗалыгының киләчәге инде мондагы тоналар. Үзләренә дә җитә, сатарга да кала. Аларны 13-14 айдан каплаталар. Үгез бозауларны да Симерту мәйданчыгына җыялар. Янил авылы янәшәсендә 1200 баш терлеккә махсус мәйданчык булдырылган. Без нигәдер сыер дигәч сөтне генә күз алдына китерәбез. Юкса аның бозавын да үстереп табыш алырга мөмкин бит. Мондагы үгезләр бары тик 5 центнер авырлык җыйганнан соң гына иткә озатыла. Хуҗалыкның акча кереме әнә шулай төрле яклап җыела да инде. Инде без узган ел менә 1,8 чыккан идек акча кереме инде. Бу инде субсидиялар бөтенесе бергә инде. Быел да инде Алла бирсә менә шушы күләм арткан исәпкә итенә сөтенә шул тирәне быел дагын тартып булса әйбәт булыр дип яшибез инде. Безнең инде менә зарплата фонды дагын инде айлык безнең 20 миллион тирәсе чыга. Бер айга инде бер айда инде азрак кимрәк, бер айда нирәк булырга мөт 12 айга сәлитне инде 20 миллион безнең зарплата фонды инде менә без январь аенда инде 20% яңадан зарплатларны арттырган идек. Шуннан соң инде менә азрак кешеләр белән дә авырлыклар була башлаган иде. Шуннан соң менә быел яңадан яшь кадрлар, менә механизаторлар, шоферлар килә башладылар инде. Бүген инде безнең уртача 44-45 мең тирәсе уртача зарплата, хезмәт хакы бер кешегә инде. Продукциягә бәя төшсә, хезмәт хакы, салым түләү, кредитларны каплаудан артыгы калмый ди Нәфик Факил улы. Соңгы 6 елда 3 мегаферма төзеткән җитәкче төзелешне туктатмый әле. Быел да тоналар һәм бозаулар өчен яңа траклар салырга тотынганнар. 155 миллион сумлык төзелешкә федераль ярдәм дә каралган.
Хуҗалыкка малларны 1 ел ашату өчен 90 000 тонна азык әзерләргә кирәк. Аның 45 000 тоннасы базларда инде. 2700 гектарда чәчелгән кукуруз калган өлешен капларга тиеш. Кырларда игеннәре дә күкрәп утыра. Третикалиянең бу өлешен орлыкка алачаклар. Калган мәйданнар шулай ук терлек азыгы буларак базларга салынган. 11 000 баш мөгезле эретерлекне асрау өчен күпме тырышлык куела. Көн сайын 130 тонна сөт саву җиңел генә бирелми шул. Уртак хезмәттә алдынгы күрсәткечләргә ирешүчеләрнең фотолары менә бу мактау тактасында урын алган. Алар ел сайын алышынып тора икән. Илне көнне туендыручыларны башкалар да күреп белеп торырга тиеш. Авылны яшәтүче төп терәктә бит әле вакыт кебек хуҗалыклар. Баулы районы Яңа Баулы авылындагы бер шәхси хуҗалыкта дуңгызлар үлгән. Баулы районы ветеринария берләшмәсенә әнә шундый хәбәр килеп ирешә. Әлбәттә, бу чын хәл түгел, бары тик уку өйрәнүләр максатында гына. Шушы хәбәрне алу белән урынга разведка һәм диагностика төркемнәре килә. Дуңгызларда Африка чумасы барлыгы ачыклана. Алга таба белгечләр ни рәвешле эш итәргә тиеш. Команда штаб укуларында әлеге эшләрне җаваплы белгечләрнең тагын бер кат исләренә төшерделәр. Бу чир гадәттә кыргый кабаннардан күчә, алар бик тиз генә ерак араларны үтәргә сәләтле. Шуңа күрә тынычлап утырырга ярамый. Уку өйрәнүләр хакында тулырак Баулыдагы коллегаларыбыз җибәргән материалда. Баулы районы республиканың көньяк көнчыгышында Башкортстан республикасы һәм Орынбур өлкәсе белән чиктә урнашкан. Бүгенге уку өйрәнүләргә Россия авыл хуҗалыгы күзәтчелеге, үзебезнең һәм күршеләрнең ветеринария хезмәткәрләре килгән иде. Шулай ук авыл җирлекләре башлыклары да чакырылган. Бүгенге көндә безнең Питрәш районында эпизоотик хәл яхшы диергә була. Әмма 1 ел элек дуңгызларның Африка чумасы бездә дә күзәтелде. Ул афәт белән чынлап көрәшергә туры килде. Чикләүләр әле генә тамамланды. Мондый укулар бик яхшы әйбер инде. Белгәнеңне искә төшерәсең. Законнарда гел үзгәреп тора бит әле аның. Орынбур өлкәсендә дуңгызлар чумасы беренче тапкыр 2008дә, аннан соң 2011 елда килеп чыкты. 10 ел үткәннән соң кабат очрашырга туры килде. Бик куркыныч чир. Әгәр ут күршеләрдә куркыныч авыру килеп чыга икән, ызандаш районнарда, республикаларда уяу булырга тиеш. Каршы туру өчен әзерлекнең югары дәрәҗәдә булуы зарур. На сегодняшний день Баулинский район. Бүгенге көндә Баулы районы хайваннар һәм кошларның аеруча куркыныч авырулары буенча тулысынча имин. Бүген безнең ветеринария хезмәте барлык планлаштырылган эпизоотиягә каршы чараларны үткәрә. Халык сатып алучылар, сатучылар белән профилактик эш алып барыла. Мондый укулар бары тик укулар гына булып калсын иде. Укуларда бөтен хәрәкәт чынбарлыкка туры китерелгән. Яңа Баулы авылы сайланган. Андагы бер шәхси хуҗалыкта дуңгызлар үлгән. Нишләргә? Белгечләрнең төп гамәлләре чыккан авыруны юк итү. Моның өчен биредә барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Махсус техника, җиһазлар һәм дезинфекцияләү җайланмалары. Бу чынлыктагы хәлнең ничек булырга тиешлеген чагылдыручы мисал инде. Группа лабораторной диагностики выезжает для отбора проб и направления в республиканскую лабораторию. Кагыйда буенча беренче булып зарарланган урынга күзәтү һәм диагностика төркемнәре килә. Мондый вакытта барлык белгечләрнең үзара тыгыз бәйләнештә дөрес һәм тиз эшләве мөһим. Ветеринария белгечләренең техник яктан коралланышын югары бәяләделәр бүген. Әлбәттә, андый җиһазлар белән эшең дә җайлы, нәтиҗәле бара дигән сүз. Һәр ситуациягә безнең белгечләребез дә, техникабыз да әзер. Дөрес, техниканы өйрәнүләрдә генә кулланырга туры килсен иде. Безнең республикада терлекчелек көчле. Россия Федерациясе буенча иң зур терлек саны бездә. Шуңа күрә эпизоотик вәзгыятьне тәэмин итү безнең өчен бик мөһим эш. Аллага шөкер дияргә кирәк. Бүген Татарстанда хайваннарның аеруча куркыныч авырулары теркәлмәгән. Хәл тотрыклы, имин. Тик күптән түгел дуңгызларның Африка чумасы Ульян өлкәсендә килеп чыккан булган. Узган атнада күрше Удмуртияның Кизнер районында кыргый кабаннарның авыру очраклары ачыкланган. Димәк, Нурлат, Әлки, Спас, Тәтеш, Буа, Чүпрәле, Әгерҗе һәм Кукмара районнары халкына аеруча сак булырга киңәш ителә. Бу районнарның ветеринария хезмәткәрләренә исә уяулыкны бермә-бер арттыру бурычы куела. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын рус телендә Гүзәл Хөсәйнова алып барачак. Без 4 август кичендә очрашырбыз. Хәбәрләшү өчен WhatsApp номерын экраннарда күрәсез. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.